Урта Бугалышның Ак Калфак клубы әгъзаларын матур костюмнарыннан гына түгел, иҗат белән янып торган күзләреннән дә аерырга була. Монда бик җыелганнар инде менә үзебезгә якын кешеләр. Бер-беребезне тәнкыйтьләмибез, бер-беребезне көлмибез, җитешмәгән якларны өйрәтәбез. Аннары калфаклар чигәбез, кул эшләр эшлибез, оек башлар бәйлибез. Менә шундый калфаклар чигеп бирдем. Хәзер инде менә кызым да башлады чигәргә, өйрәнергә. Наза апа кыска гына вакыт эчендә 50 калфак теккән. Аны клуб әгъзалары гына түгел, җирле ансамбльнең артистлары да кия. Калфак Уралдагы коллегабызга да килешә. Тамбурлы инҗеле чигүдән тыш Урта Бугалыш кул осталары кәҗә мамагыннан шәлләр бәйләү белән дә данлыклы. Менә бу исеме Каба була. Минең шәл бәйләп торган мамыкларны нашлай чыгарабыз да Кабадан. Иреләйбез анан шәлне бәйләйбез. Кәҗәләрне карадык үзебез. Бу нимә сатылмыйдыр? Юк, сатылмай. Моны минеңә әти. Ул аңа үлгәненә 45 ел хәзер. Ул ясаган иде. Тәскирә Хаҗиуллина клубның иң өлкән әгъзасы. Аңа 86. Хәтере яхшы, шигырьләрне яттан сөйли. Рухыбызда туган тел син, яныбызда туган тел. Ясалма килмешәк түгел, каныбызда туган тел. И туган тел, и матур тел. Әткән-әнкәннең теле, борынгы бабалар теле, Болгар бабамнар теле. Зәңгәр күктә кояш кебек ялтырап торган тел син, гашыкларны кавыштырган һәм таныштырган син. Тәскирә апа сугыш чоры баласы, кечкенә чагымнан ук кырда эшләдем, аннан тимер юлда һәм төзелештә дип сөйләп китте ул. 40 ел ире белән Үзбәкстанда яшәгәннәр. 25 ел элек туган җиренә кайтып төпләнә. Гел уйладым, Урта Бугалышыма кайтып, сөягемне генә калдырдым. Хәзер кайтканыма 25 ел, Аллага шөкер. Хәзер бер үзем генә торам, балаларым бар да сөйгә орнашты. Бер үзем торгач ялкып, менә шушы коллективка килеп калдым. Килсәм, барысы да кочаклап алалар. Син аппакарсың димиләр. Аркаларыма кочакласа җиңел булып китә, бирләре аңыртмай кала. Ялкып ятканчы дип, шуңа киләбез. Киләсе килеп менә тора. Бүген Урта Бугалышның Ак Калфак активистлары кул эшләре белән шөгыльләнүдән тыш мөнәҗәтләр җыя һәм өйрәнәләр. Милли ризыклар әзерләү буенча мастер-класслар үткәрәләр. Барлык бәйрәм, туган көннәрне бергә уздыралар. Соңгы вакытта театральләштерелгән чыгышлар да әзерли башлаганнар. Урта Бугалыш әбиләренең репертуары бай, мөнәҗәтләр, борынгы җырлар, биюләр дә бар. Күңеле шатлык белән тулсын, ял кичәбез гөрләп торсын. Сауда, йөзәләсезме? Мин сезне күрми түзәмим, сез түзәләсезме? Гармунчылар гармун уйный, кулында балдагы бар. Гармунчы дигән даны бар, сәйер туймас яры бар. Урта Бугалышның Ак Калфак активистлары инде үзешчән татар коллективларының 5нче өлкә фестивалендә дә катнашырга өлгергәннәр. Тиздән Сабантуй сәхнәләре көтә аларны. Менә бу коллектив ноябрь аенда оештырылды инде. Хатын-кызлар бик тиз җырлар өйрәнәләр, мөнәҗәтләр көйлиләр. Безнең зур планнарыбыз бар. Әгәр дә мөмкин булса, бер вакыт без түгәрәк уенга барып участвовать итәрбез дип уйлыйм. Шулай ук менә безгә приглашение җибәрәләр Италиядан, Сан-Маринога, фольклорный праздникка. Менә апаларымны загранпаспортлары эшләп, акчалар табып, шунда апарасым килә. Урта Бугалыш хатын-кызлар клубында актив тормыш позициясе булган ханымнар. Аларның төп максаты гореф-гадәтләрне киләчәк яшь буынга тапшыру. Татар хатын-кызларына гына хас ягымлылык, сабырлык, кайгыртучанлык, ярдәмчеллек кебек сыйфатларны тәрбияләү. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдишева, Татарлар.